2024 yılda oila yılı dep e'lon etildi. Hem de bizim Boylar Sovasında Soba rayonunda 2024 yılın 1. Sobaya tudu. Ул Шемерденде яшәүче Николаевлар гаиләсенең кызлары, Ишмалайдан соң кыз туды. 4нче балалары күп балалы гаилә. Яңадан менә безнең шушы бала тудыру йортында 5 яңадан сабый туган, аларны да теркәү эше бара. Әле алар бирсә 5-нче киләбез. Чакырып торалар. Бала тудыру бүлегеннән 4нче балагыз, кызыгыз чыга. Менә безнең шушы бала тудыру бүлегендә 23нче елда 341 район буенча туса, шушы бала тудыру бүлегендә туды безнең 63 бала. Менә батыр егетләрдән соң көтеп алган кыз балагыз инде сездән күбрәк малайлар көтәдер бу көнне. Без сезне Рәис Нургалиев исеменнән, барлык хакимият исеменнән, совет, район советы, район башкарма комитеты исеменнән тәбрик итәбез. Күңелдән бик зур бәйрәм сезнең гаиләдә генә түгел, бөтенебезнең район. Һәм әлбәттә инде дәүләтебез тарафыннан билгеләнгән документны сезгә рәсми рәвештә тапшырып китәм. Нигә микән? Чын күңелдән котлыйм, тигезлектә үстерергә язсын сабыйны.